Хайырлы кеш, сез Мөслим тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мен Лилия Шәймиева. Җирлегездә булган вакыйгалар турында кыскача. Язгы ташу алдыннан һәр җирдә әзерлек чаралары күрелә. Язгы ташу вакытында Мөслимдәге Курай паркын ел сайын су баса иде. Узган ел әлеге проблема су кудыручы насослар ярдәмендә хәл ителгән булса, быел да әлеге чараны кулландылар. Бүген биредә экскаватор эшли, резервта тагын 2 экскаватор тора. Көннәр кисәк кенә җылытып җибәрсә, ташу сулары көчле булыр дип көтә белгечләр. Язгы ташуга әзерлек инде бүген үк башланды. Язгы сулар тоткарлыксыз аксын өчен шәхси хуҗалыклар капка төпләрендәге торба башларын чистарта, өелеп торган карларны тарата башлады. Менә бездә ныклы әзерлек белән киләбез, капка төпләрен керәргә дип әзерләнәбез. Вараш башка барып, бабайларның, әбиләрнең капка төпләрен кереп кайтырга дип торам әле. Барыбызда күргәнчә безнең матур итеп яз җитеп килә Мөслимебездә инде. Мөслимебезнең бик матур, чиста. Минем фикерем буенча Мөслимебез язны каршы алырга әзер. Капка төпләрен кереп куйдык, каналларны ачтык, юлга су менеп Yıllarını bitirmesin diye. Kapka tüplerini çistertemiz, bütün çöplerini ciyabız. Kamyonlar da ciyip jeli. Ortlarından biz de ciyabız. Korlar ırgıt kalıyız şunda. Ecrek kanallarını oşup kıyabız indi. İşigallarını ciyiştirabız. Buldur algança tırışabız şunda. Gadet indi ol bizden. Безнең районда без 13-14 апрель көннәрендә кузгалыр дип фаразлый белгечләр. Көтелмәгән хәлләр килеп чыкмаганда Мөслим һәм Мәлләтама күперләре янында бош шартлату оештырылмаска да мөмкин. Ләкин елгаларда су күләменең нормадан артып китүе уйланырга мәҗбүр итә. Һәр елдагыча язгы ташуга ныклап әзерләнеп, аны хәвефсез уздырып җибәрү, көтмәгәндә килеп чыккан хәлдән шишу юлын эзләүгә караганда яхшырак бит. Белгечләр билгеләп үткәнчә, төндә салкынайтып, көндезгә җылытып җибәргәндә язгы ташу процессы тизләнәчәк. Шулай булгач, һәр нәрсәгә әзер булып торыйк. Лилия Шәймиева, Ойгыл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Районыбызда республика һәм хөкүмәт программалары нәтиҗәле эшләвен дәвам итә. Шундый программаларның берсе яшүсмерләр клубларын капиталь төзекләндерү программасы ярдәмендә Оргамат от спорты клубында да төзекләндерү эшләре башланып китте. Бүген комплекста административ бинаны төзү эшләре алып барыла. Биредә түбәя бу стеналарны җылыту, ныгыту эшләре башкарыла. Әлеге административ бинада уку бүлмәләре, атлар өчен солярий һәм душ, кунаклар өчен гостиница номерлары, хезмәткәрләр өчен чишенү, киенү, сауна, душ бүлмәләре эшләячәк. Төзү эшләрен перфект стройшмасы төзүчеләр башкара. Без инде яңа блок төзеп, түбәсен яптылар инде строительләр. Хәзер эш кешеләренә тотыначаклар. Киләчәктә инде шушы быел, инде Алла бирсә инде шушылай гына эшли алсак, быел бетереп, август-сентябрь айларында полный мөмкинлектә эшләргә инде. Бүгенге көндә комплекста 11 ат һәм 1 пони тәрбияләнә. Әлеге чорда тренировкалар алып барылмый, чөнки атларга төрле прививкалар ясыйлар. Шулай ук бик тиздән комплекста бәби туй үткәрүдә көтелә. Шулпан һәм гипотеза кушаматты атлар июль аенда кулланачаклар. Атларга салам, пешен, соло, төрле витаминнар, йомырка, тозлар бирелә. Атлар белән инде үзе бер рәхәт инде. Менә киләсең теге ничек дип әйтәләр. Җан рәхәте киләсең, ашатасың, чистартасың атларны, йөреп кайтасың шунда. Үзе бер теге адреналин кебек инде ул. Син сагына көтеп тора торганнар да әйме? Ну, сагынган да бар инде, яратмаган да бар бер икесе шунда. Мәктәп укучылары, аграр көллияттә укучылар, шулай ук Мөслимгә кайткан кунаклар да бик еш кына берег атларны карарга киләләр. Аларны төрле яшелчәләр, шикәр белән кунак итәләр. Киләләр балалар, каникул чорында бик күп килделәр инде. Класслары белән и аерым кызыксынучылар бар балаларның. Менә сораулар бирәләр кызыксынып атлар турында. Гел мин уйламаган сораулар да килеп чыга шунда. Төзү эшләре тәмамланганнан соң Оргамак спорты комплексы өр-яңа бизәлеш алачак. Биредә төрле ярышлар, бәйрәмнәр үткәрергә дә мөмкинлекләр булачак. Димәк, бик тиздән Мөслимебез ат спорты уеннарының үзәгенә әйләнәчәгенә тулы ышаныч бар. Фәридә Гантинова, Ойгыл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе табигатыбызны саклауга, әйләнә-тирәбезне төзекләндерү һәм матурлауга үзеннән зур өлеш кертә. Соңгы елларда гына да предприятие хезмәткәрләре тарафыннан район үзәгендә 3000 артык нарат, алмагач, карама, Канада чаганы, туй, можжевельник, шыршы, тупыл, пихта, имән, каен агачлары һәм 5000 якын куак утыртылды.
Теплица хуҗалыгында агач һәм куакларның үсентеләрен үстерү җаенда тапканнар. Көнбатыш туйысын, алмагач һәм спирей куакларын орлыктан, тол һәм башка декоратив куакларны чыбыкчыклардан үстерәләр. Үсентеләр 1 ел эчендә генә әзер булмаса да, киләчәк елларга үзләренә база әзерләйалар. Менә тагы кышлар үтеп китте, матур яз җитте. Без язны бик нык көттек. Үзебезнең эшебезне февральдән ук башлаган инде. Мишкә ягып, җылытып, орлыкларны чәчеп, менә үсентеләрне тиштереп, хәзер безнең пикировка бара һәм бер өлеш чәчәкне без хәзергә калдырган ик чәчүне. Теплицада узган ел 50 мең төп чәчәк үстергәннәр. Алар район үзәген һәм оешма предприятие тирәләрен кояшлы кыел зонасын ямлап көзгә кадәр шул чәчәктә утырды. Чәчәкләр быел да шул ук күләмдә үстереләчәк. Петуния, сальвия, целлозия, катарантус, виола, хризантема, yorangul, агератум чәчәкләре берничә теплицада 210 квадрат метр мәйданда үстерелә. Безнең язгы сезон шу вакытта башланып китте инде. Теплицаларда хәзер эшебез күп. Кызларыбыз белән тату эшлибез, кызларыбыз бергә күчереп утырту өстендә эшлибез инде. Чәчәкләрне сабый бала караган кебек тәрбиялибез. Оешма хезмәтчәннәре урамнардагы чөпне җыеп, утилләштерүгә дә озата. Язга ташуга әзерлекләр апарабыз, карларны силкетәбез, урамнарга ташлыйбыз. Көндә урамнардан чүпләр җыябыз, кар эри, чүп чыга торабыз, җыя торабыз. Мөслим урамнарын гына түгел, кояшлык ел зонасын, парк һәм скверлардагы чисталык, тәртип эшендә алар җавап бирә. Гомумән, табигатькә сакчыл караш әлеге оешмада девиз буларак яңгырый. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Халык өчен шәхси йортларын гадиләштерелгән тәртиптә рәсмиләштерергә ярдәм итүче дача амнистиясе федераль законы озынайтылды. Бу хакта хәбәрчеләребез репортажын карагыз. Әлеге федераль канунның вакыты озынаю шәхси торак төзелешенә яки шәхси хуҗалык алып бару өчен бирелгән җир участокларында төзелгән яисә урнашкан шәхси йортларга үзләренең хокукларын гадиләштерелгән тәртиптә рәсмиләштерергә ярдәм итә. 2018 елның 1 мартында тәмамланасы дача амнистия федераль законы 1 март 2020 елга хәтлек озынайтылды. Дәүләт тарафыннан шәхси йорт хуҗаларына җиңелләштерелгән рәвештә кадастр исәбе яисә дәүләт теркәве үткәреп, үз йортларын рәсмиләштереп бетерер өчен мөмкинлек бирелде. Шәхси йортны рәсмиләштерергә кирәкле булган документлар пакетын тапшырганда, канун тарафыннан уйланылганча, объектны эксплуатациягә тапшыру өчен бирелгән рөхсәт кәгазе таләп ителмәячәк. Төзелеп беткән йортны дәүләт кадастры исәбенә кую яки дәүләт теркәве үткәрү техник план нигезендә башкарыла. Аның составында төзелеш өчен рөхсәт булу мәҗбүри. 2017 елда район буенча барлыгы 232 кеше үзләренең милекләренә дәүләт теркәве үткәргән. Росреестр идарәсенең Татарстан Республикасы буенча мөслим бүлеге белгечләре райондашларыбыз милекләрен рәсмиләштерергә ярдәм итәргә һәрвакыт әзер. Үзегезне кызыксындырган сораулар белән бүлек хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итә аласыз. Документларны күп функцияле үзәк аша тапшырырга мөмкин. Фәридә Гантинова, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында без бергә Республика балалар иҗаты фестиваленең зона туры үтте. Мөслим, Октаныш, Ознакай, Сорман һәм Минзәлә районнары вәкилләрен кабул итте. Бу хакта тулырак коллегабыз Гөлнара Хатбуллина сюжетын карагыз. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы гамәлгә куйган әлеге фестиваль кысаларында 3 конкурс үтә. Без бергә халык иҗаты конкурсы, Россия сувенирлары декоратив кулланма әйберләр күргәзмә ярминкәсе һәм туган ягым фотоконкурсы. Катнашучылар халык вокалы, халык ансамбле, хореография, инструменталь ансамбль, нәфис сүз, мода театры, иҗади гаилә номинацияларында чыгыш ясады. Призван целью собрать вот эти крупинки, изюминки талантов. Фестивальның төп максаты халык иҗаты өлкәсендә сәләтле балаларны ачыклау, аларның үсешенә ярдәм итү, туган якка, анда яшәүче милләтләргә мәдәниятка мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләү. Күпме районның чыгышын караганнан соң мин үзем өчен ачыш ясадым. Республикабызда сәләтле иҗади гаиләләр, кул осталары бик күп икән. Уен коралларына күрербез ала берсе, кием менә аларның ничек яши торган үз ауларыннан чыккан киемнәрен күрербез, җырларын, йолаларын, мәзәкләрен, шулай ук инде алар безгә шигырьләр дә сөйләп бирергә тиешләр. Менә бүген өмет итеп калабыз инде безнең шушы Ознакай, Октаныш, Сарман якларында нинди балалар, нинди талантлы балалар икән күрәсе килә иде.
Күргәзмәдәге эшләр төрле техникада башкарылган иде. Аларның һәммәсе милли колоритны чагылдырган. Җеп һәм сәйләм белән чигү, батик, бәйләм, барысын санап чыгу да мөмкин түгел. Мөслимнән Фаттаховлар гаиләсе шунда ук акварель буяулар белән рәсем ясау буенча мастер-класс үткәрде. Хореографиядә мөслимләргә тиңнәр булмады. Ознакай районы вокалчылары, сорманлылар гаилә ансамбльләре белән көчле иде. Безнең бу конкурсларда байтырып катнашып йөрү бөтенесе дә шушы үзебезнең балалар өчен бу номинациядә без 9 кеше катнашабыз. Без инде Азнакай шәһәренең гимназиясының данын якларга дип шушында килдек. Мөслимнән Мөҗәһит Әхмәтҗанов гаиләсенең чыгышы милли колорит һәм жанрлар төрлелеге белән аерылып торды. Курайда, гармунда уйнау, нәфис сүз, вокал беркемне дә битараф калдырмады. Нәфис сүз номинациясендә чыгыш ясаган Октаныштан Гүзәл Лукманованың «Ана монологы» күңелләрне тетрәндерде. Тамашачы Светлана Алексеевичның «Цинковые мальчики» хикәясеннән үзекне тында алмый тыңлады. Жюри әгъзалары педагогларга һәм тәрбиячеләргә тәкъдимнәрен җиткерде. Мөслим һәм Октаныш районнары вәкилләренең фестивальгә ныклы әзерлек белән килүләрен билгеләп үтте. Һәр катнашучыга диплом тапшырылды. Иң яхшы иҗат коллективлары, башкаручылар гала-концертта чыгыш ясаячак. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаепова, Мөслим телевидениесе. Үзәк китапханәдә язучы Айгөл Әхмәтгалиева белән очрашу булды. Очрашуга килүчеләр Айгөл Әхмәтгалиеваның «Ак читек һәм Таллы күлдә былбыл бар» әсәрләре буенча фикер алышты. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Айгөл Әхмәтгалиеваның әсәрләрен укымаган кеше бик сирәктер. 2013 елда республика күләм уздырылган конкурста «Таллы күлдә былбыл бар» повесте 2нче урынны яулаган иде. Бүген бу әсәрне һәркем йотлыгып укый. 6 апрель көнне дә әлеге китап буенча фикер алышу узды. Очрашуга килгән язучыларыбыз, китапханә мөдирләре, гомумән әдәбиятка битараф булмаган һәркем әлеге чарадан канәгать калды. Без Айгөл белән Актаныш районы Кашкын урта мәктәбендә бергә укыдык, бер класста, бер партада утырдык. Хәтта ул инде мәктәптә укыган вакытта ук шигырьләр язу белән шөгыльләнә иде. Китаплар бик күп укырга яратадыр. Мөслим безгә бер кайчанда ят булмады, чөнки менә шушында безнең әтинең абыйсы Әхмәдулла абый гаиләсе яшәде. Әхмәдулла Әхмәтгалиев исеме мөслимләргә яхшы таныштыр дип беләм. Нәкыя апа янына, Әхмәдулла абый янына, аның кызлары Рейла Паризида апа, Айдар абый янына без менә җәйге каникулда һәр вакыт Мәскәүгә барабыз, менә олы бер канатлану белән килә торган идек. Айгөл Әхмәтгалиева татар әдәбиятына шактый ышанычлы адымнар белән килеп керде. Бүгенге көндә аның китаплары үз укучыларын тапты. Соңгы елларда халык китаптан шактый ераклашты дисәләр дә, тормышның үзеннән алынып язылган хикәя повестлар булганда китап укучылар кимемәс. Язучылар күп инде, ләкин һәрбер язучының да китабын укыйлар дип әйтә алмас идем. Мин шуңа күрә дә шын язучы, шундый язучы, аның китапларының укучысы табылса. Менә безнең Айгөл Әхмәтгалиева яшь булса да үз урынын бик тиз арада алды. Мин үзем Казан плары журналында эшлим. Һәм без әледән-әле очрашуларда, әледән-әле юлларда, командировкаларда һәм Казанга барып йөргәндә дә күбрәк автобусларда, таксиларда һәм минем янымда һәр вакыт яхшы кешеләр юлдаш була. Сөйләшеп барасың 3 сәгать, 4 сәгать һәм һәр вакыт менә шушы сөйләшкән әңгәмәдән бер хикәя өченме, повесть өченме нинди дә булса җеп электрип кайтасың. Язучының язганы һәм уйлаганы тәңгәл килергә, әсәрләрендә үз күңел матурлыгы чагылырга тиеш дип әйтте Айгөл үзе дә. Һәм бу дөрес сүзләр. Кешеләрне ярату һәм хөрмәт итү, күп гасырлык әдәбият белән чын-чынлап таныш булу, әдәплелек, зыялылык, әдәби телгә, башка каләмдәшләр иҗатына ихтирамлы мөнәсәбәт язучының үзен генә түгел, аның милләтен дә, әдәбиятын да югары күтәрә. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаепова, Мөслим телевидениесе. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә бу уку елыннан күбрәк техника юнәлештәге замана таләпләренә туры килә торган берләшмәләр эшли башлады. Алар арасында цифрлы фото һәм видео берләшмәсе балаларда зур кызыксыну уятты. Балаларның мультфильм ясау процессы белән без дә танышып кайттык. Цифрлы фото һәм видео түгәрәгендә шөгыльләнүчеләр пейзаж, портретлар төшерү серләренә төшенәләр. Фон ничек булырга, яктылык кайдан төшәргә тиеш. Көннең кайсы вакытында фотоаппаратны нинди программага куярга кирәк. Булар хакында беренче мәгълүматларны балалар әлеге берләшмәдә ала.
Безнең бу түгәрәккә инде фото-видео студия дип атала. 10-11-12 яшьлек балалар йөри инде. Бик теләп йөриләр, чөнки әле мондый түгәрәкнең бик булганы юк. Анда инде алар фото-сурәтләр ясарга, видеолар ясарга, төшерергә, башта монтажларга өйрәнәләр. Минем фотограф басы килә. Мин хәзерләнәм төшерергә, видео төшерергә. Без дуслар белән ярашат төшәбез, мультиклар төшәбез. Төшерелгән фотосурәтләрне компьютерга кертеп, программа кысаларында дөрес монтажларга да өйрәнәләр. Шушында ук видеокамера белән эшләү мөмкинлеге дә бар. Балалар өчен иң кызыгы ел дәвамында оештырылган бәйгеләрдә кыска метражлы кинолар һәм мультфильмнар белән катнашу. Дөрес булсын өчен төшергәндә бер яктан гына төшерергә кирәк, соңыннан монтаж ясала һәм сүзләр яздырабыз. Әле яралышлар төшерергә булдык. Үзебезнең мәктәп тормышы турында. Мин дусларым белән фото-видео түгәрәгенә йөрим. Без анда бик күңелле, без анда мультиклар һәм бүтән әйберләр төшерәбез. Без алар белән үзебез сценарийлар төзеп, мультиклар ясарга өйрәнәбез. Хәзер инде быел алар бик кызыксындылар, яралаш төшерәселәре килеп. Беренче яралашны төшереп карадык, яңадан инде килеп чыкса күрсәтербез киләчәктә дә. Һәм инде башка балаларны да чакырып калам. Мультфильмнар ясаганда балалар әкият геройларын пластилиннан үзләре ясыйлар. Кем белә, бәлкем шушы балалар киләчәктә режиссерлар, танылган артистлар да булып китәр. Вакыт үзе күрсәтер. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә яшь инспекторларның имин көпчәк район конкурсы узды. Анда 15 команда катнашты. ЮИТ отрядлары 4 төрле ярышта үзләренең белемнәрен һәм осталыкларын сынады. Нәтиҗәдә 15 команда арасыннан Мөслим урта мәктәбе командасы иң булып калды. Мөслим урта мәктәбе базасында уздырылган бәйгедә катнашучылар велосипедта төрле каршылыклар аша йөрү, юл кагыйдәләрен төгәл үтәү, төрле очракларда беренче ярдәм күрсәтү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү бәйгеләрендә көч сынашты. Балалар үзләренең иминлекләрен саклау өстендә һәрвакыт эшлибез, билетлар эшлибез һәм балаларга мин теләр идем җәйге каникул вакытында велосипедларда үзләренең иминлекләрен, сәламәтлекләрен саклап, җәйге каникулны уңышлы гына үткәрергә. Җәй көне без велосипедка утырачакбыз. Велосипедта йөргән кеше юл йөрү кагыйдәләрен белергә тиеш. Юл йөрү кагыйдәләре безгә кирәк. Җәяү йөрүчеләргә һәм машиналарга. Әлеге конкурста мин беренче тапкыр катнашам, миңа бик ошый. Беренче медицина ярдәмен күрсәтү осталыгы буенча Мөслим урта мәктәбеннән Азалия Вәлиева, лицейдан Мәдинә Мирзаханова, гимназиядан Рәзилә Ахуновага тиңнәр булмады. Велосипедта йөрү конкурсында гимназиядан Рөстәм Гарайханов, Мөслим урта мәктәбеннән Әмир Каюмов, Зөлфия Хафизова, лицейдан Мәдинә Мирзаханова, Рәзил Нуруллин, югары табыннан Аделина Идиатуллиналар иң оста велосипедта йөрүчеләр дип табылды. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү бәйгесендә лицейдан Рәзил Нуруллин, гимназиядан Рөстәм Гарайханов, Тойгөлдө мәктәбеннән Фирза Әхмәтҗанов иңнәр дип табылды. Мөслим районында имин көпчәк конкурсы быелдагы бик оешкан төстә үтте. Мөслим районы мәктәпләре бик актив катнаштылар, барлыгы 15 коллектив килгән иде. Мондай бәйгеләрне үткәрү безгә бик кирәк, чөнки кече яшьтән үк барыбыз да юл йөрү кагыйдәләрен бик яхшы белергә тиешбез. Мин бу конкурста 3нче ел катнашам. ПДД буенча беренче урын тигел алганым бар. Мин бу конкурста беренче тапкыр катнашам һәм медицина сорауларын яклап килдек. Хәзер менә әйтеп киткән нәрсә инде традициягә кереп бара. Балалар бик теләп катнаша, әзерләнәләр. Любой вакыт сорасаң да инде җавап бирәләр, юл йөрү кагыйдәләрен үтиләр инде. Айгит бригада чыгышлары арасында Мөслим урта мәктәбе Рушшуган һәм лицей командалары җиңүче булды. Нәтиҗәдә имин көпчәк конкурсы җиңүчеләре дип беренче урында Мөслим урта мәктәбе, икенче урында лицей, өченче урында Мөслим гимназиясе укучылары табылды. Бәйге төгәлләнгәч укучыларны Мөслимнең Гүзәл кафесында ашату да оештырылды. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Студентлар өчен яз искиткеч зур чарадан студентлар языннан башланып китә. Күбебез өчен бу чарада катнашу гомерлеккә истә кала. Аграр көллияте укучылары да язны үзенчәлекле итеп каршы алдылар. Чарага әзерлек 2 атна дәвамында барды. Актлар залында музыка тынмады, һәр көн диярлек репетициялар үткәрелде. Тамашачы һәм жюри игътибарына аграр көллияте укучылары төрле чыгышлар әзерләде. Бу катнашу әзерләнү үзе бер гомер булгандыр, әйме? Сезне тупландыручы, сезне менә үзегезгә бер бәйрәм ясаучы, шундый бер мероприятие булгандыр, шуңа күрә сезгә иң изге теләкләр, правильного судейства дип әйтгәндә, чтобы справедливого судейства һәм шул бәйрәм белән бөтенегезгә чын күңелдән котлыйм.
Аграр күллияте җитәкчесе Илмир Яббаров яшьләрне яз бәйрәме белән котлады. Ел дәвамында райондагы чаралар белән шикләнмичә, республика үткәрә торганнарында катнашырга чакырды. Безнең булырга тиеш ел буена бер 3 брендовый мероприятие әйтәбез без аны. Менә ул беренче курслар кергәчтен осмотр конкурс первокурсников, һәм дә инде яңа ел стиле КВН без аны быел үткәреп карадык. Һәм дә инде менә ошо студенческая весна, студентлар язы. Укучылар әзерләгән репертуар бик бай иде. Җырлар, биюләр, егетләр ансамбле, кызыклы скетчлар, сәнгатьле укулар. Мондый чаралар студентларга сәләтләрен күрсәтергә, бер-берең белән аралашырга, дуслашырга мөмкинлек бирә. Бүген бездә студентлар бәйрәме үтә, бик күңелле үтә, бик күп җирдә катнаштык, биебез, җырлыйбыз, монда уку бик ташый безгә, бәйрәмнәр саен катнашабыз. Мои одногруппники Минем группадашларым бик кызыклы чыгышлар әзерләгән. Үзем дә скетчта катнаштым. Миңа аеруча 173-нче төркем кызларының биюе ошады. Чараның озагында иң актив, иң сәләтле укучыларга һәм төркемнәргә диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәмдә яшьлек дәрте һәм уңай энергетика ташып торды. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаепова, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Лилия Шаймиева сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Мөслим Қаршал, эстрадабызның артисты Рамил Закиров үзенең дәртле концерты белән сүздә кунакта. Заманча музыка, халкыбызның моңы, булар барысы да булачак. 19 апрель РДК. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легкие в обращении. Крепится с помощью саморезов. Не требует питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. Нефтехимия – одно из ключевых бизнес-направлений Татнефти, и особенно важное место в нем занимает шинное производство. В состав нефтехимического комплекса компании входят 10 современных предприятий единого производственного цикла – от снабжения сырьем до реализации готовой продукции. Нижнекамск-Шина – крупнейшее отечественное предприятие шинной индустрии. Производит около 250 товарных позиций легковых и легкогрузовых шин марок Кама, Кама Евро, Виатти. Свои машины в них обувает каждый 5-й автовладелец. Завод одним из первых в стране перешел от выпуска шин диагональной конструкции на высокоэффективные радиальные. Благодаря инвестициям Татнефти проведена мощная модернизация производства. Нижнекамск-Шину оснастили роботизированными станками и автоматизированным вулканизационным оборудованием. Среди крупнейших предприятий нефтехимического крыла Татнефти и Нижнекамский завод грузовых шин. Сегодня шинами предприятия комплектуется основная часть большегрузов страны, в том числе техника, обслуживающая Министерство обороны России. Всего на заводе производят более 40 наименований продукции для автомобилей, сельскохозяйственной техники, автобусов, прицепов, а также различные виды резинотехнических изделий. Нижнекамский завод шин цельнометаллокордной конструкции – гордость Татнефти. Уникальное производство мощностью 1 200 000 штук шин в год было запущено в 2009 году при стратегическом партнерстве с известной немецкой компанией. Продукция завода полностью отвечает жестким современным требованиям рынка и соответствует высоким стандартам качества. В
В 2015 году на комплексе запущено производство по восстановлению ЦМК шин. Услуги предоставляет совместное с итальянской компанией Marangoni предприятие Кама Ретрет. На заводе установлено новейшее оборудование, а в процессе производства используются высококачественные материалы. При этом характеристики восстановленной шины не уступают новому продукту по ходимости, надежности сцепления с дорогой, уровню безопасности и экономии топлива. Проектная мощность завода — 36 тысяч штук восстановленных автопокрышек в год. Конкурентоспособность продукции Татнефти обеспечивается за счет использования качественного технического углерода. Он придает шинам высокую прочность, в разы повышая срок ее службы. Этот важнейший компонент выпускает предприятие Нижнекамск Техуглерод. Сегодня предприятие успешно выпускает 14 марок широко востребованного технического углерода. Огромный ассортимент продукции способствует обширной географии реализации как внутри страны, так и на экспорт. Серийная продукция нефтехимического комплекса Татнефти совершенствуется в научно-техническом центре КАМА. Это своего рода мозговой центр шинного производства. Здесь зарождаются новые модели автопокрышек. При их разработке инженеры-конструкторы стараются учитывать самые взыскательные запросы потребителей. В оснащенных по последнему слову техники лабораториях проводят глубокие анализы сырья, материалов, полуфабрикатов и готовые шины. Новые разработки испытывают на прочность и выносливость. Реализацией шин занимается торговый дом «Кама». В настоящее время потребителям он предлагает порядка 350 товарных позиций. В состав Татнефть-Нефтехима входят и другие предприятия, обеспечивающие бесперебойную работу всего комплекса. От эффективной деятельности каждого из них зависит успех шинного производства в целом. Нефтехимический комплекс Татнефти по праву занимает лидирующие позиции на рынке. Годовой объем производства более 12 миллионов автопокрышек. Автомобили, обутые в нижнекамские шины, можно встретить более чем в 40 странах мира. Это свидетельствует о том, что предприятия шинного комплекса Татнефти эффективно развиваются и с уверенностью смотрят в будущее.